Минем янда танылган умартачы. Сәйрә апа, сезнең ничә ел инде тәҗрибә умартачылыкта карауда, балкырлар арасында? Балачакта. Әти белән карадым дип әйтәм. Сәйрә апа әле бөтенләй яшь, 80 яшь түгел, аңа бары тик 79 гына, шулай бит? Анда авылда беләләр, аның өчен арттырган диерләр. 79 яшь Сәйрә апага һәм шушы 79 елда балачактан бирле ул умартачылык белән шөгыльләнә. Менә нинди хөрмәтле әбиләребез бар безнең. Бал чынлыкта кайчан өлгерә? 10 августта. Медовый спас дигән нәрсә бар. Көн бар. Димәк, 10 августка хәтле җыелган бал түгелме? Юк, бал ул, өлгергән бал. 10 августта суырткан бал. 10 августка хәтле балны җыярга кирәк түгелме? Юк, җыймыйбыз бит менә. Алмыйбыз без. Монда отводыклар. Отводыклар. Теге семья ишәйгәч, кешеләр бит башка чыгаралар балаларын. Иләнгәч, кияүгә чыккач, менә кыртлар да тулгач ясы. Уже отводык ясыйсын, аертмас өчен, чтобы кыртларны алып урманга китмәсен өчен. Алар бит вакытында карамасан урманга чалар. Алар менә можгута, менә монда ябышып жатыргалар. Узган ел үзем менә берсен шушыннан иттем. Күрәсез бит, менә балалабыз без, бер нинди шунда юк, бер нәрсә дә юк. Китми минем кыртларым. Аның өчен бал ала башлаганчы кыртларны аска төшерәләр. Удалитель дип атала ул. Кыртлар төшебетә, кыртлар үз җанында гына балларын спокойно гына бирәләр. Әгәр кырт тота башлаган. Менә зур. Менә яхшырам бу. Тулы. Менә 4 кило бал. Бал кыртлары тоту авырмы? Авыр дип авырлыгы юк инде, аның җиңелеш юк бит инде ул. Бал кырты тоту катлаулы. Яшь бала караган шикелле кыртларны карарга кирәк. Минутын уздырсаң, алар бөтенләй икенчеләнә, үзгәрәләр. Балда җимилар, аера башлыйлар. Я таркала. Бал җыючылар бетә. Аннан соң кыртлар күбәйгәч, алар аерылышалар. Кешеләр бит башка чыгаралар яшьләрне. Кыртанасы ройны апчыгып китә үзе белән. Картана апчыгып китә балаларын. Кышлар шикелле. Башта иретә, аннан соң аерып апчыгып китә. Сезнең бит тормыш иптәшегез дә, шулай ук әтигез дә бал кыртлар тоткан. Әтигә булышадырым мин. Әни булышалганда әни булышадырый. Мин булышадырым. Аннан соң әтидән соң Марсель. Без монда 3 кыз үз, 5 бала үстек без. Иң кыртчысы минем. Әтигә мин булышадырым. Әле балны булышугына түгел кыртны. Бал сатышадырым әтигә. Мәктәптә укыган бала чагында. Балны аны иртә дә саталар, соң да сата. Балны өлгергән салны саталар. Медовый спас дигән нәрсә бар. Менә шушлай Илдар күрсәт әле. Әнә шушлай дип печать итеп бергәч кенә, күрәсезме? Алар аны тутыралар да, суларын алып бетерәләр балдан. Аннан соң әнә печатлиләр, әнә карагыз рамнарны, әнә. Менә карагыз, менә бу аны шушы каплаганны, менә каплаганны. Аны пычак белән кисмичә балы чыкмый. Пычак белән кисәләр дәген, меданга салып әйләндерәләр. Кыз кыртның 2 күзе эшли яда, көнне төне, арттагы күзләре, алдагы күзләре бал җыя көндез. Ул кыртларны Бутлеров әйткән кояш балалары дип. Кояшны бирәләр, кояшны ничек яраталар алар. И аннан соң арттагы күзләре белән ул яда эшли. Шуңа күрә күп эшләгән кешене әйтәләр, работает как пчела диләр. Ул менә бу бал җыйган кыртлар, алар 40 көн торалар. 40 көннән соң алар үләләр. Үләләр, ана баланы өлгертеп җиткезә кышларга, жаңа кыртлар, умарта кыртларын. Кешегә тими алар. Кеше кулын селкемәсә, алар ишеп җириләр. Бал кыртлар турында нәрсә сөйлим тагын? Аннан ясап була медовуха, эчә торган медовуха. Аннан ясап була прополис бирәләр. Менә спиртта ясап дару ясыйлар. Кеше аның салкын тиләр дигәннәрдә эчә. Аннан соң пергасы, перганы кыртлар ашаталар бәбиләрен.
Мен билем, менә пирганы писо нәрсә хәзер әйтәм, пирганы бал белән булгатсан, ул бик күтәрә иммунитетны. Анда да үзем ясыйм. 200 миллилитр чистый спиртка саласың 20 грамм прополиса и шуны ясап куясың. Ну, суткадан соң эчәргә була. Авызын тамагын да шайкара була, эчәргә дә була. Прополис нәрсәләрдән файдалы дип уйлыйсыз? Прополис ул бөтен нәрсәдән. Анда бөтен микроэлемент бар. Пиргасы бик файдалы нәрсә. Пирганы балаларын, кырт балаларын ашата пирга белән туйдыра. Ансында бал белән катнаштырып чәй эчәсен. Стәлеңдә постоянно торырга тиеш ул. Тынычландыра. Аннан соң мунчага җиргән кешеләр тал белән теге тәннәренә сулап тоже лечиться итәләр. Җуынып чыкканчы парилкага кереп бал белән сөртнәләр дә, аннан соң тагын менә сөякләр авырта, кайсы бер кешенең билләре авырта. Менә шулай итеп кулланалар кешеләр. Балны файдаланырга кирәк. Күп ашарга ярамый. Күп ашарга ярамый. Аны злоупотреблять дип русча әйткәндә кирәкми. Все в меру. Все в меру. Менә сез үзегез чәй эчкәндә ничә кашык бал? Кашык ашамыйм, чынагын алып ашыйм. Аны өчен көнгә мин бер генә чашка эчмим бит. Икене эчәргә тиешме, өчне эчәргә тиешме. Мин сөтле чәйне яратам, бал белән эчәргә. Кырт чакса да аллергия булган кешеләр бар. Бал ашаса да аллергия. Шундый кешеләрне чаратканым бар. Юк, бал белән эчмим, минем аллергия дигән кешеләр дә бар. Ул инде кеше үзе шуны әйтәсем килә. Чиста балдан сахар да булмый. Кайсы бер кеше әйтә, минем сахар бал ашам. Юк. Чиста аны мин аны пчела журналында укыдым. Чиста балдан бернинди аллергия булмый. Ничек ялган балны чын балдан айырырга була? Аны бер генә ашаган кеше айыра алмый. Постоянно кыртып, бал ашаган кеше постоянно кырт тоткан кеше айыра ала. Сыйыграк була, илгәре бетмәгән бал. Аның өчен кыртлар чисти балы суын алып бетермичә пишәтләмиләр рамны. Әйтәләр 10 августтан соңына чын бал. Әйе, менә безнеке дә әйттем бит инде. 10 медовый спас дигән 10 августта. Сез үзегез умартачы буларак, умарта кырты тотучы буларак кайчан бал айыра башласыз? Августта, менә бит августта, 10 августта. 6-5 август, менә с 1 по 10. Шулай ук стресстан да умарталар кыткара дип әйтәләр. Тынычландырып, менә мин буларны сизмим. Буларны мин сизмим. Син сизәсеңме? Димәк, шикәр белән, варенье белән чәй эчкәнче, бал белән чәй эчәргә кирәк. Дөрес, бик дөрес. Бик дөрес. Шуның өчен балны бөтенесе сырыйлар. Прополис, аның исем ул клей, кыртларның клее. Алар кыртлар бөтен нәрсәләрен шушы прополис белән клеит итәләр. Әйе. Аннан соң алар аны пчеловод жыя дагын и менә шуны куллана. Прополисовый ясыйлар спирт белән. Аның үз рецепты бар аның. Менә монсы прополис, менә шушыны салып спиртка ясыйлар и аннан соң эчәләр. Мин үзем кулланам, көн сайын жарты чашка суга, кайнаган җылы суга салам, тулыр-тулмас чәй кашыгы белән жарты шарны салып чайкыйм да авызымны, аннан әзрәк җитеп та җибәрәм. Миңа бик файдасы тиянын. Мин улайтып кулландым инде балачактан бирле 15 яшымнан әти белән кырт караганда, Марсель белән кырт караганда, менә хәзер малаем белән кырт караганда. Үзебез ясыйбыз, үзебез лечить итәбез. Прополистан прополисовый гына раствор ясап булмый, аннан ясап була прополисовый мазь. Бик әйбәт мазь, андый мазьны бер көндә алып булмый. Минем малай химик, ул ясый мазьын, прополисовый мазь. Прополис мазьын умартачылар ничек ясый? Жылыталар оливковый май, 60 градусқа кадәр. Аннан соң 100 грамм майга саласың,
15 грамм прополис. Аны булгатасын. И все. Бітті кетті. Һәм менә шушы мазьны тире авыруларынан кулланалармы? Да. Нинди авырулар алар? Ну, даже псориаз. Бетерә? Ну, бітірмейді ол. Просто жеңгіллене. Хәлі. Иммунитетны күтәрү өчен прополистан төнәтмәләр дә ясыйлар. Менә сез үзегез ничек ясыйсыз? Ярты литр спиртқа саласын 50 грамм прополис, булгатасыз, настой ясыйсыз и 30 көн тұрасыз шуны. Анарсын ішесіз, көнгә бір тапқыр. А бу төнәтмәне караңгы урында сакларгамы? Әйе. Һәм әйтәләр көнгә бер тапкыр булгатып алырга дип. Да. Һәм аны күпме кулланырга була? Куллану вакыты шиклеме? Yok. Әлләнде бір нәрсә түгел. Ул саклана, бик каты, бик яхшы. Ә сез үзегез кулланасызмы бу төнәтмәне? Кескенне, яскенне. Иммунитетны күтәрә. Да. Профилактика. Рәхмәт сезгә. Балдан да файдалай bir юктыр.